Zamanında tatar җырларын башкарып, татар мәдәнияте үсешенә көч керткән, татарлар арасында халык артисты булып танылган Георгий Ибушев бүген үзен һич тә татар дип санамый, 6 гасырда татарлар белән янәшә яшәгән мәҗүсиләр токымының дәвамы ди. Бу фикерне ул Халыклар дуслыгы йортында «Божий народ кряшеный» фильмын тәкъдим итү вакытында әйтте. Крестили когда-то наших предков, но они были язычниками. И мы приняли эту веру, и, слава Богу, живем прекрасно. Фильмны карарга керешкәнче, аның авторы Мәскәүдә урыс православ ширкәве дөньясында күпмедер танылу алган режиссер Татьяна Гудылина җылы сәламләү сүзләрен әйтте. 10 минутка якын ул крәшен халкына мәхәббәтен аңлатты һәм аңа бу милләтнең туганнарча якын булуын әйтте. Бу чыгыштан соң ук инде крәшеннәргә күрсәтеләчәк әлеге фильмның ошаячагына шик юк иде. Күп гасырлар буе крәшеннәрнең татар икәнлеге билгеле булса да, 1 сәгатькә якын барган фильмда бер тапкыр да татар сүзе яңгырамады. Биредә крәшеннәр күбесенчә православ дине сакчылары итеп тасвирланды. Тихвин ширкәве башлыгы Павел Атакай фильмда үз зарларын әйтте. Кряшины, они не имеют статуса как народа. Но и получается, если нет народа, значит нет языка, нет и проблем. Мы никому больше, как храм-то и как Христу, мы никому и не нужны больше. Вот. Поэтому народ и хранит свою веру. Потому что этого народа нет куда больше идти, как кроме церкви. Вот и же сейчас ни школ, ни театров своих. Куда? Только храм есть. Вот. Поэтому они хранят это. Это как бы единственное, что еще можно сохранить в этих условиях. Моннан тыш фильмда крәшен яшьләренең эшчәнлеге күрсәтелде. Карау тәмамлангач үзара фикер алышу да булды. Татарстанның халык артисты, танылган опера җырчысы Галина Казанцева режиссерга фильмны дәвам иттерсәгез, башка безне чукындырылган дип әйтмәгез дип кисәтте. В следующий раз, пожалуйста, мы не любим говорить о том, что мы крещенные. Это слово, у нас ведь ученые тоже есть. Слово киричины, оно было слишком давно витало здесь. Такой народ был. И откуда мы именно кряшины сейчас пишемся? Ну, потому что сошлось вместе с крещенными, там это киричины. Был такой народ. Мы себя считаем аборигенами и на нашей земле. Именно аборигенами, именно на нашей земле. Что от нас много что родилось, от нашего народа. От нашего народа много что живет. И духовного, и художественного, и быт это фольклорное, этнографическое. Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институты галиме Татьяна Дунаева да үз чыгышында крәшеннәрне Болгар дәүләтендә яшәгән христиан динле төрки халкы дип атый. Татарстан Фәннәр академиясе Тарих институтының крәшеннәр һәм нугайбәкләрне өйрәнүче бүлекнең яшь галиме Имин Шәрәфиев әлеге фильмны караганнан соң кайбер хилафлыкларны ачыклады. Углубляясь в историю, мы считаем, что основой формирования этноконфессиональной группы татар-кряшины было в момент присоединения нашей территории к русскому государству, то есть со времен взятия Казани Иваном Грозным. Тогда уже была основная волна христианизации, формировались группы крещенных татар. И что современные кряшеные, их корни вот именно относятся к временам уже с 16 века. То есть достоверных источников, ведущих происхождение кряшен от более глубоких слоев нашей истории, их нет.
Әгәр фильмның дәвамы булса, керәшеннәр анда үзләренең җыр мәдәниятен тасвирларга киңәш итә. Билгеле, ул татар мәдәнияте белән нык бәйле һәм бу юлы фильмда татарларны искә алмый булмый. Режиссер Татьяна Гудылина керәшеннәр белән май кояшыдай балкып сөйләшсә дә, Азатлык хәбәрчесе белән сөйләшергә теләмәде. Гәрчә Мәскәүдән килеп, кинәт кенә керәшеннәр халкына гашыйк булган, алар турында фәкать бер яклы правослау дине ягын гына тасвирлаган урыс хатынына сораулар күп иде. Әлеге фильм кем кушуы буенча төшерелде, аны кем финанслады, бу федераль үзәк сәясәтеме? Әмма Гудылина мин мондый провокацион сорауларга җавап бирмим диде.